Һәр ел сайын Яңа гасыр каналы яраткан тамашачылары өчен кызыклы һәм мавыктыргыч концерт программасы әзерли. Сез дә аны түземсезлек белән көтәсездер. Алло. Шлиме бу? Кстати, ты менем теге 100 граммда карыйсың мысың? Вот менем 7-нче серия булды да, оказывается, миңа әйттеләр, мин халык мәхәббәтен яулаган. Любит, оказывается, мине. Хатын гына белмәсен ди, Ходай, монда килеп чыкмасын. Вот, мине электрик роле бирделәр тыйнвада, антенналарга тотына килеп җиттем. Яңа еллар теләкләр. Чирләмә, яме. Самый главный бырның иссизсен. Вот. Самое главное, исен собол, барыбыз да исен собол. И не волновайтесь, пожалуйста, біз баршында жигешекпіз, и вперед, оптимист болыңыз, байрам белән. Яңа ел тамашасын төшерүгә килгәндә, монда бик күп локациялар, бик күп урыннар булды. Катнашучыларны сез аларны барысында таныйсыз, сез аларны барысында беләсез. Һәм ничек килеп чыкканын, әлбәттә, сез үзегез күрәчәксез. Минемчә, бик кызык булды. Тиздән яңа ел җитә бит инде, Алла буйырган булса, шуңа күрә менә бөтен гаиләбез белән инде әзерләнә башладык. Шугалагыбызны катырдык, кәнкиләребезне алып төштек. Инде балалар рәхәтләнеп шуалар, үзебез дә әле чыршы бизәлмәгән, әмма ләкин шушы көннәрдә бизәргә исәп. Гадәттәгечә көтәбез яңа елны. Ниндидер бер мөгъҗиза булыр кебек. Шуңа күрә ничектер тизрәк бу елны узатып җибәрәсе килә. Барыбер үзенә күрә сынаулары белән булды бит. Шуңа күрә барса яхшы булсын. Мин барлык җир йөзендә яшәүче безнең кешеләрне дип әйтәм мин. Анда инде безнең милләттәшләребез дә, чит төбәкләрдә яшәүчеләр дә, һәм шул чит милләт кешеләре дә барысында бар дөньяны 2021 ел якынлашып килүче ел белән котлыйм. Бөтен начарлык, бөтен әйбер бу елда калсын. Һәм бар тик яхшы теләкләр белән генә атлап кергәсен. Әзерләнү аеруча да җитди булды һәм аеруча җентекле хәзерләнү булды дип әйтер идем, чөнки инде бер генә айлык хезмәт түгел, менә бүген шушы 2 көн дәвамында бит инде яздырабыз әлеге яңа ел тамашасын, концертын. Әлбәттә, җырчыларның һәрберсе белән аерым эшләү һәм безнең инде һәр иртәбез хәзер бит социаль челтәләрдә бар, чат булдыру мөмкинлеге дә бар бит инде аралашу. Иртә белән һәрберсе белән инде фикерләшүдән башлана. Барыгыз да сау-сәламәтме, авыру симптомнары булса килмибез, саклык чаралары турында онытмыйбыз дип, без бу якларын инде мөмкин кадәр кайгыртырга тырыштык. Шуңа күрә матур гына тамашачы күңеленә хуш килерлек концерт яздыра алганбыздыр дип бик өметләнәбез. Җырларга килгәндә, әлбәттә, монда яңа җырлар да бар. Шулай ук инде безнең тамашачылар шушы үзләренең яраткан җырчылары тарафыннан танып, белеп, өлгергән, кушылып җырлый торган ретро җырлар категориясенә керә барган җырларга да без диккать итәргә тырыштык, чөнки яңа ел әлбәттә гаилә бәйрәме. Без бәләкәй чакта винегрет дигән салат ясый торган инде менә шундый ниндидер гади ризыклар әзерләп, шуннан куаныч табып, әнинең эштән кайтканын көтү иде, чөнки минем әнием гомер буе җитәкче булып эшләде. 31 декабрь аның өчен эш көне иде. Һәм яңа ел минем өчен әнинең бер генә көн булса да ял көне буларак истә калган. Яшь вакытта хәтта менә теге студент вакытта дип әйтәм инде. Бүген җырларны тыңлаганда да кара әле, без студент вакытта яңа ел башлаган нәкъ шушы җырларны җырлый идек бит дип. Алар да инде ретро җырлар категориясенә кергән икән дип моңланып калдык. Инде 2021 елны төкле аяклар белән каршылыйк. Киләсе елда инде хәвеф-хәтәрсез яшәргә язсын һәрбер гаиләгә. Бу елгы ел бик катлаулы булды, авыр булды. Ләкин киләсе елда яңа өметләр баглап яшик. Кыш бабайга ышанасызмы дигән вакытта, менә без үзебезнең кулларыбыз белән балаларны алдарга өйрәтәбез. Һәм кыш бабай монда бик яхшы инструмент булып хезмәт итә. Менә мин ничә елдан бирле инде хәзер безнең гаиләбез артты бит, хәзер оныгыбыз да бар. 7 кеше сыя торган берәр Discovery машинасы бүләк итмәсме икән кыш бабай дип көтәм. Итми бит малай. Һаман итми. Менә шуңа күрә инде кыш бабайга үпкәләдем әле. Хат язасыз сафар. Менә арысын отылган, анысын эшләмәгәнмен. Бәлки шуңа да белмидер ул миңа машина кирәк икән, әйме. Ә сез, хөрмәтле телевизор караучылар, Кыш бабайга хат яздыгызмы соң әле? Язмасагыз, сезнең әле вакытыгыз бар.